Матур, имин көннәр теләп барчагызга да тапшыруның алдагы өлешен башлыйбыз. Бүген үзенең күркәм туган көнен, 5 мартта 2 бишлеле юбилейен Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Фәридә Харис кызы Сыражетдинова каршылый. Аны әлеге матур тантанасы белән ихластан туганнары Мадияровлар гаиләсе, Иршат, Рәшидә, балалары Руслан, Диана, оныклары Лина, Булат котлыйлар. Фәридәбез Иске Кулатка бистәсендә менә инде ярты гасырдан артык гомер кичерә. Әлеге төбәктә башта урта мәктәпне тәмамлап, Сарытау шәһәренең техникумында белем ала. Улына дипломын алгач, туган ягына кайтып хезмәт юлын башлый. Шул чак Иске Атлаш егетен мәрхүмебез Риваны очратып матур гаилә коралар. Мәхәббәттә 2 балалары дөньяга килә. Юлия белән Азатның бәхетенә шатланып яшәргә генә дигән матур мизгелдә кызганыч Риваның гомере өзелә. Фәридәбез бер ялгыз 2 баласын кышып гомер итә башлый. Нинди авырлыклар аркылы узганын үзе генә белгәндер әле ул. 2 баласын да югары белем алдылар. Кызы Юлия полиция капитаны. Улы Азат полиция эчке эшләр бүлегендә сержант дәрәҗәсендә хезмәт итә. Фәридә үзе бик тырыш, акыллы, уңган, сабыр, җитди кеше буларак бар эшне дә җиренә җиткереп төгәлләргә ярата. Узак еллар җирле телевидениедә бухгалтер вазифасын башкарды. Аны бик күп райондашларыбыз да бары хөрмәт белән генә телгә алалар. Ә безгә кагылганда, Фәридә туганлыкны нык белә торган якын кешебез. Ул безнең белән аралашып, кайгыда да, шатлыкта да беренчеләрдән булып килеп җитә торган якыныбыз. Без аңа карап сокланабыз да, шундый якыныбыз бар булуы белән горурланабыз да. 55 әле Фәридә ул күп түгел. Раббым язсын сиңа киләчәктә дә, балаларыңның башлы күзле итеп, урнаштырып, аларның бәхетенә куанып, оныклар сөеп, шушы бәхетне дә татырга. Саулыгың какшамасын, гомерләрең озын булсын. Без сине бик нык яратабыз, кадерлебез. 55-тә 2 бишкә лайык булды Фәридә. Әйтерсең үзенә карап ничә яшен белми дә. Бик җитез атлап йөри ул, яшь кызлар сыман җиңел. Бер кайчан каралмасын да, саргаймасын да күңел. Теләгебез юбилейда саулыгың артып торсын. Бүген табын артларыңа бар якыннарың торсын. Картлыгыңның иң яшь чагы, гомереңнең уртасы, 100 яшькәчә туган белән, дуслар белән торасы. Юлия белән Азат та сиңа бәхет китерсен. Әниегез бик тиз ара туегызда типтерсен. Оныкларны кышып алып, шатланырга да язсын. Фәридәбез, бар кайгылар, зинһарым артта калсын. Кадерле Фәридә Харисовна, бар изге теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, якыннарыгыз юллаган күркәм җырны бүләккә тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз, юбилейегыз котлы булсын. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, антыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, антыла бу көнне дөньяның бар зары. Again.